أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alloh subhanahu va taala shu juma kunlarin muborak qilsin har barchamizga da. Qilgan g'ibratlarni qabul qilib, bilib qilgan, bilmay qilgan, bandachilik bilan qilgan, handaki g'afillik bilan qilgan, ochiq ham yashiriq qilgan gunohlarimizni Alloh taala kechira ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, Alloh taala bizga xayrli, barakatli umrlar bersin. Iymon bilan shu umrlarimizni yasharga, Alloh taolaning iymon kalimasini to'g'ri bo'larga, dinimizga foydali bo'larga nasib etsin. Hamdaki shu dunyolarımızda dünya baxtına erişib, ahiretdə ahiret baxtlarına erişirge nasip bulsun. Her vaqtda da tillərimiz Allah Teala'nın tilgə aludan yuvuşlanıb dursun. Ham etken her bir hamid senelerimiz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin endi ruh şeriflerine erişirge bulsun. Salavat şerifelerimiz, hamid senelerimiz Allahu subhanahu ve taala erişirge nasip bulsun. Muhtaram kardeşler, bugün siləşib bitəsi sözümüz bulur idi niyet turunda. Siz indi biləsiz şulay bir innemel a'malu bin niyet. Her bir gamel de niyetke qarab hisaplana. Yani niyetke qarab bilgilene. Bunun turunda silep turası yoktur bir qaraganda. Şuna göre şu hadisni aytamiz da, xutbani o'qiymiz da, jumg'ani bitiramiz. Bek beli şaşaptı. Azat abi beli şaşaptı yani. No. Ana aytırganı tıkanıyma qarasın ani. Yani tegi iske şerip kine turalar indi Allah'a şükür. Jumga bitkenden soň birinci haftada okuğu beliş bulamadı bindi sırayları. Ders bulamadı miler beliş bulamadılar. Muhtaram kardeşler, indi elbette bizge anlaşıla turgan ayber ol. İnnemel a'malu bin niyet. Yani gameller niyetke qarab bilgilene. Ol bizge anlaşıla bir qaraganda bik gadi ayber ol. Bunda anlatası yok köbük. Lakin şulayda başka bir türlü hadisler okup özümüzge яңа мәгълүмат алырга урын бар. Чөнки шәхсән мин үзем мәсәлән яңа үземә хадисләр табып һәм үземне кызыксындырган, күптән кызыксындырган, балачактан кызыксындырган бер сорауга җавап таптым. Иншаллаһ, без дә шулай бергә җавап табырбыз дип уйлыйм. Зәйд ибн Мәйсәрә рахимахуллаһ булай дип әйтә: Аллаһ Тәгалә әйтте ди. Аллаһ Тәгалә әйтте ди. Мин ди һәр бер гыйлем иясе, һәр бер галимнең сүзенә карамыйм ди. Аның сүзен кабул итмим ди. Әйтик, менә хәзер бар галимнәр, бар хикмәт ияләре, вагазлар муеннан. Муеннан гына түгел, хәтта күбрәк тә хәзер вагазлар шулай бит инде. Бөтен тишектән вагаз чыгып тора хәзер. Бөтен тишектән вагаз чыга. Телевизордан, радиодан, телефоннан, мәчеттә, урамда, кая барсаң бөтен җирдә вагаз. Менә моның кадәр хикмәтле сүз, моның кадәр вагаз элек булмаган. Элек булмаган моның кадәр. Сез уйламагыз, сахабалар вагаз сөйләп йөргәннәр бөтен җирдә дип. Моның кадәр вагаз булмаган. Хәзер кеше иендә үзе генә ятса да, телефоннан вагаз тыңлый. Шуңа күрә акыллы гыйлемле сүзләр бик күп хәзер. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин һәр бер акыл гыйлем иясенең сүзен кабул итмим" ди. Һәр берсенекен кабул итмим ди. Мин карыйм аның ниятенә ди. Нинди ният белән әйткән ул аны ди. Әгәр дә ул аны әйткән икән, изге ният белән һәм минем ризалыгым өчен ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул вакытта мин аның дәшмичә торуын да, хәтта сөйләшмичә утыруын да аның фикере итәрмен ди. Һәм үзем дә аның турында уйлармын ди. Ягъни бу кеше дәшмәсә дә, сөйләшмәсә дә, хәтта гыйлем бирмәсә дә, аның фикере içinde савап була бу галим өчен. Әгәр дә аның нияте изге булса. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге заманның проблемасы гыйлем әз булуда түгел. Хәзерге заманның проблемасы ният дөрес булмауда. Ният дөрес булмауда. Менә сез үзегез дә бит күреп торасыз шулай бит. Менә булай дип әйтәләр. Фәлән галимгә фәлән хадисләр килеп җитмәгән, ул аларны белмәгән. Абу Ханифа турында шулай дип әйтергә яраталар инде шулай бит. Ул фәлән хадисләрне белмәгән, фәлән әйберләрне белмәгән. Яки бу галим, бу хәбәр аңа килеп җитмәгән.
Иң кызыгы, ул галим белмәгән хәбәрне без беләбез. Теге галим белмәгән хәбәрне дә без беләбез. Йемендагы галимнең дә ул белмәгән хәбәрне без беләбез. Мисырныкын да без беләбез. Алар белмәгән, без беләбез. Безгә килеп җиткән бу мәгълүмат. Бәлки дөрестер дә, бәлки чыннан да без аларга караганда күбрәк беләбездер. Ләкин бу аларның дәрәҗәсен безнең алдыбызда һич тә төшерми, чөнки аларның ниятләре икенче булган. Безнең ниятебез икенче, аларның ниятләре икенче. Нишләп аларга караганда күбрәк белеп алайсаң без хәзер? Алар эшләгән эшнең яки алар алган дәрәҗәнең 1% ала алмыйбыз. Нишләп? Алар бәлки бар сахабеләр, бер намазда укымаган сахабеләр бар. Алар сахабеләр. Нишләп без аларның дәрәҗәсенең 1% ала алмыйбыз? 15, 20, 30, 40 ел намаз укып та. Безнең мөхтәрәм кардәшләр, ниятләребез икенче безнең. Безнең ниятләребез чиста түгел. Ихлас түгел. Бер Аллаһы Тәгаләне генә без нияттә тотмыйбыз. Нәрсә эшләсәк тә, ашасак, эчсәк тә, намаз укысак та, ураза тотсак та һәм башкасы булса да. Безнең ниятләребез аларныкы кебек чиста түгел. Менә хикмәт шунда. Хәзерге заманның проблемасы ул ният дөрес булмауда. Эш әз булуда да түгел. Ният дөрес булмауда. Бар хәзер төннәр буе намаз укучы кешеләр бар. Хәзерге Коръән хафизлар хәзерге заманда пачкалап чыгаралар мәдрәсәләрдә. Пачкалап чыгаралар. Алар хәзерге Коръән хафизларын санап бетерде. Конкурслар үткәрәләр, дөнья күләм. Ләкин ул Коръән хафизларның дәрәҗәсе элекеге кебек 1% ала алмыйлар алар. Монда мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы нияттән тора бик күп әйбер. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә кеше нәрсә генә эшләсә дә, галим сүз сөйләсә дә, намаз укысамагы кеше ниндидер эш эшләсә, мин андый аның эшләренә карамыйм, сүзләренә карамыйм. Карыйм аның ниятенә ди. Карыйм аның ниятенә. Нияте дөрес булса, инде ул вакытта кабул итәм ди. Хәтта аның эшләмәгән эшләрен дә Аллаһ Тәгалә изгелек итеп анасын санап куян ди. Менә шуңа күрә дә безнең күңел халәтебез, ниятебез бик мөһим. Ният кая? Ният йөрәктә була. Ният йөрәктә була, шулай бит инде. Әгәр дә йөрәгебездә ниятебез дөрес булса, Аллаһ Тәгаләнең дә урыны ният йөрәктә. Алар бергә булалар. Димәк, дөрес була. Туры киләләр. Һәм менә шушы ниятебез Аллаһ Тәгалә каршында безнең дәрәҗәбезне үстерә. Гамәлләребез әз булса да. Чөнки ул гамәлләребез дөрес була. Гамәлләрең күп булып, ниятләрең дөрес булмаса, ул күп гамәл чүпкә әйләнә. Менә ниятнең әһәмияте, мөхтәрәм кардәшләр, иннамал аъмалу бинният дигән сүз. Хәзер менә бер хикмәтле сүз укыйм. Ибраһим Нәхайдан килгән шушы сүз, ул хәдис түгел ул. Әмма хәдисләргә нигезләнә ул сүзләр. Кайбер очракта без галимнәрнең сүзләрен шулай ук игътибар итеп бетермибез. Безгә кирәк хәдис аят. Ләкин хәдис аятларны без аңламаска мөмкинбез. Менә кай вакытта урамда олы кеше белән сөйләшеп торасың. Бер әби белән бабай белән, элекеге әби бабай белән инде. Алар хикмәтле сүзләр сөйләшәләр. Алар хәдис тимиләр, аят тимиләр. Алар хәзер бит менә яшьләрне тыңлап утырасың мәчеттә, бер көнне менә монда артта яшьләр утырды. Аларның берсе әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу сказал, пророк саллаллаһу алейхи ва саллям, ат-табут и хадис. Икенчесе әйтә, пророк саллаллаһу алейхи ва саллям сказал, ат-табут и хадис. Хадис аят. Баталия. Рэп батл. Хадис аят. Бу проблема түгел бу. Хадис аятлар бик күп. Әмма шушы хадис аятны тормышта ничек кулланырга кем белә? Моны белә галимнәр генә. Шуңа күрә галимнәр кай вакытта алар хадис тимиләр, аят тимиләр, хикмәтле сүз әйтәләр, әмма ул аят һәм хадискә нигезләнгән була. Менә үземә мин шушында җавап таптым кичкенә чактан эзләгән сорауыма. Хәзерге менә шушы галимнең Ибраһим Нәхайның сүзләрендә. Ул әйтә:
Әгәр дә кеше берәр сүз сөйләгәндә, берәр әйбер әйткәндә ачу белән әйтсә ди, ачу белән психланып әйтсә, кешеләрне үпкәләтерлек, рәнҗетерлек итеп, ләкин әгәр дә аның нияте дөрес булса ди, шушы кешенең Аллаһы Тәгалә аны тыңлаучыларның күңеленә нәрсә сала? Сала рәхим шәфкать. Һәм ул кешеләр әйтерләр ди. Бу кеше ачуланса да, безне рәнҗетсә дә сүзләре белән, аның нияте дөрес. Шуңа күрә без аңа үпкәләмибез диярләр ди. Ләкин әгәр дә кеше матур сөйләсә дә, йомшак кына җәеп, шулай бит матур итеп сөйләсә дә, ләкин аның нияте дөрес булмаса, Аллаһ ризалыгы өчен булмаса, кешеләр әйтерләр ди, бу кешенең сүзендә ничек кенә матур сөйләсә дә, мәгънә юк, аның нияте дөрес түгел диярләр. Бу минем кичкенә чактан кызыксынган әйберем иде. Ни өчен? Меңгел карап торадыр, ике кеше. Берсе матур гына сөйләшә, кешене үпкәләтмәскә тырыша, тегеләй, булай, шулай бит, ләкин бөтен кеше аңа үпкәли. Нишләптер? Бер кеше авызына ни килсә шуны сөйләп йөри. Мısına сүгенә матымды, сына тәп пошел ти, мısına булай ди, ләкин аңа бер кеше үпкәләми. Мин шуңа аптырый дирем, нишләп ала икән бу ди? Баксаң, нияттән тора икән. Теге матур сөйләүченең нияте дөрес түгел икән. Ул матур сөйли ул, аның күңелендә нияте дөрес түгел, яки үзен күрсәтергә тели, яки тәкәбберлек. Шулай бит. Яки кешегә начарлык белән сөйли ул аны, сезәтәм дип түгел. Кай вакытта кеше сиңа пошел ти ди. Урынын әйтәйин кай икән. Шулай мин бу анда әйтеп бетермим инде. Мәчеттә әйтерләр соң хәзрәт уже сүгенә башлады ди. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям туры сүгенгән вагаз вакытында. Булган андый хәл бер тапкыр шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям авызыннан чыгып китә һәм ул әйтә, минем телемә шайтан утырды ди, шуңа күрә чыкты бу сүз ди. Менә шуңа күрә теге ачуланмагыз бик. Андый очраклар булгалый шулай бит инде. Кызып китәсең кайчагында. Кай вакытта мен кеше әйтә, пошел ти ди, урынын әйтә, ләкин аңа нишләп турып кәләмиләр. Кай вакытта әйтәсең, хатын-кызларга матур гына шулай бит, мәчеттә тиз генә укыгыз намазны, чыгып китегез әле дип, хатын-кызлар үпкәләп чыгып китәргә мөмкин. Шулай бит. Бер караганда бит инде син начар сүз белән әйтмисең инде аны, ниятеңгә карап. Матур сүзләр сайлап әйтсәң дә, ниятең начар булса, сиңа үпкәләп чыгып китәләр. Әгәр дә инде синең күңелеңдә ниятең дөрес булса, кешегә карата яхшы булса, син аңа начар сүз әйтсәң дә, ул синең белән үпкәләшми. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, кешеләр белән аралашуның сере. Безгә бөтенебезгә кирәк әйбер ул. Кешеләр белән менә шушылай аралашырга кирәк. Мин гел карап торадыр, бизнесменнарны ике сүзенә бәйли алмый. Надан инде. Матур сөйләшә дә белми ул, но кешеләр аны ярата. Нияте дөрес. Нияте яхшы кешеләргә карата. Мехрибанлы ул. Кайбер кеше инде әллә нинди матур сүзләр сайлап сөйләшә шулай бит. Ләкин аңа беркем ышанмый. Кай вакытта чиновниклар чыгып сөйлиләр, име? Фәлән дип матур сөйлиләр инде малай. Бер аларны куып җибәрәләр. Артларыннан сызгырып, чиновникларның ачулары чыгып китә. Шуңа күрә ниятең дөрес булырга кирәк. Менә мин сезне күрдегезме, хәйрәттән ничек депутат булырга. Әгәр дә шушы сүзләрне тыңласагыз хәзер, нияттә сез депутат буласыз, сез аудитория сезнеке булачак. Халыкка теләсәң нәрсә сөйли аласыз. Теләсәң ничек сөйли аласыз дөресрәге. Халык сезне яратачак. Халык сезне яратачак. Әгәр дә синең шушы ниятең дөрес булса, кешеләргә карата, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу кешеләр белән аралашуда да бик мөһим әйбер икән. Ният. Аллаһы Тәгалә каршында мөһим. Һәм мөһим кешеләр алдында, кешеләр белән аралашкан вакытта. Шулай ук мин кызыксынадыр хәзрәт буларак, төрле хәзрәтләрне тыңлап карыйсың да, менә ниндидер бер хәзрәт бик популяр була. Дөрес сөйләми инде. Ягъни тавышы да юк аның шулай бит. Акцент аныңында ямсыз итеп сөйли ул, дөрес сүзләрне сайламый ул. Халык аны ярата. Кичә бер хәзрәтне тыңлап килдем радиодан. Рульда барам кич белән инде. Рус телен, татар телен бутап сөйли инде. Әллә нәрсәләр шунда теге син сөйли тырышасың бит инде, әдәби тел белән сөйләшергә. Монда андый нәрсә юк инде. Урамда ничек сөйләшә, шулай сөйләшә.
Тыңлыйсы килә. Тыңлыйсы килә. Нишләп? Күңеле чиста. Күңеле чиста. Шуңа күрә тыңлыйсы килә. Нияте дөрес. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу да бик мөһим әйбер икән, әгәр дә әлбәттә инде уйлап карасак. Агавн ибн Абдулла рахимахуллаһ әйтә: әгәр дә ди кеше үзенең ахират эшләрен дөресләсә ди, Аллаһы Тәгалә аның дөньядагы эшләрен дөресли ди. Әгәр дә кеше үзенең ички ягын дөресләсә ди, күңелен, Аллаһы Тәгалә аның тышкы ягын дөресли ди. Әгәр дә кеше Аллаһы Тәгалә белән мөнәсәбәтен яхшыртса ди, Аллаһы Тәгалә ул кешенең башка кешеләр белән мөнәсәбәтен яхшырта ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, дөньяда уңышның сире тагын бер сире. Әйтәм бит, бесплатный тренинг монда сезгә бара хәзер. Личностный рост бара монда хәзер. Мин уйлыйм, иртәгә сез монда уже 100% депутат монда бетенегез. Әгәр дә куллансагыз шушы әйберләрне. Дөньядагы эшләрең барсын дисәң, ахират эшләрен җайларга кирәк. Дөньяда эшең бармый, бизнес бармый, гаиләдә мөнәсәбәтләр начар, эш табып булмый яки гомумән. Димәк, ахират эшләреңне кайгырт. Ахират эшләреңнең бөтенесен эшлисеңме? Эшләдең икән, әлхәмдүлилләh, дөнья эшләрең җайлана. Әгәр дә тышкы ягыңда берәр проблема бар икән, менә күп кенә кешеләр килеп сорыйлар: "Хәзрәт, бик каты психоанам, ничек үзеңне кулда тотырга? Гаиләдә проблема, шулай бит, ничек үзгәрергә?" Ички ягыңны үзгәртәсең, бу ният. Ички як ул ният. Һәм Аллаһы Тәгалә синең тышкы ягыңны үзгәртә. Һәм инде Аллаһы Тәгалә белән мөнәсәбәтләреңне яхшыртсаң, Аллаһы Тәгалә синең мөнәсәбәтеңне кешеләр белән яхшырта. Аллаһы Тәгалә белән мөнәсәбәтеңне яхшырт, дөрес булсын. Һәм синең мөнәсәбәтең кешеләр белән яхшы һәм дөрес була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ниятул муъмин хайрун мин гамалихи." Мөмин кешенең нияте аның гамәленә караганда әйбәтрәк ди. Ләкин мунафик кешенең гамәле әйбәтрәк ниятенә караганда. Чөнки мунафик кеше гадәттә ул эшләми. Ике йөзле ул. Менә мөмин кеше нияте аның дөресрәк ни өчен? Галимнәр монда төрле җавап бирәләр. Беренчесе җавап: ният өчен савап була. Ниятнең үзе өчен генә савап була. Әгәр гамәл үзе генә булса ниятсез, аның өчен савап булмый. Намаз укыдың, мәсәлән, ниятсез, савап булмый. Ул намаз гомумән саналмый. Син кирдең дә хәзер намаз укыдың. Синнән сорыйлар: "Кайсы намаз укыдың?" "Белмим, укыдым инде" дисең. Икенде намазы, илә намазы, ястү намазы, алар икесе дә бер төрле. Нәрсә белән аерылалар? Ният белән генә аерылалар. Димәк, ниятең дөрес түгел икән, намазың дөрес түгел синең. Шуңа күрә бит безгә иң беренче өйрәтәләр, кичкенә менә мәчкә йөргәндә нәрсә диләр? Илаһи ният кылдым. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен илә намазының рük'ат фарызын укымакка йөземне юнәлдердем кыйбла тарафына, тегеләй тегә. Иң беренче шуны өйрәтәләр безгә. Чөнки әгәр дә ул ниятең юк, намазың синең юк, дөрес түгел. Уразада, нәфил уразасы, ваҗиб уразасы, фарыз уразасы нәрсәсе белән аерылалар? Ният белән аерылалар, башкача бернәрсә белән аерылмыйлар. Ураза бөтенесе бер төрле. Хаҗда шулай, гомрәдә шулай. Бөтенесе ният белән аерылалар, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә ният, мөмин кешенең нияте гамәленә караганда яхшырак ди. Шулай ук хадистән беләбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әгәр дә кеше бер изгелек ниятләсә, аңа бер савап була. Әгәр дә ул шушы изгелекне кылса, аңа 10 савап була." Димәк, ният үзе аерым гына алганда савап китерә торган әйбер. Икенче аңлатмасы: ниятнең гомере озынрак. Галимнәр әйтә. Чөнки ниятне кылганнан соң ул ният дәвамлы, ул һаман бара, ул шушы ниятең синең. Гамәл бетә. Менә юлда чүп ята. Ният кылдың, чүпне Аллаһ ризалыгы өчен алып ташларга. Чүпне алып ташладың да, бу гамәл юк, бетте шуның белән. Бүтән юк ул. Берничә секундлык эш булды ул. Ниятең синең бара әле һаманда. Ниятең һаман бара. Качанга кадәр? Әгәр үзең бузмасаң. Ягъни мактанмасаң. Кешегә барып әйтсәң:
мен чөпне ташладым деп, мында енді сенің ниетің дұрыс болмай, ниетің бұзыла. Ниет бұзылды ма, ғамәлің де бұзыла. Ғамәл бит өзі өзгермей, ниет өзгеруге қарап ғамәлің бұзыла. Садақа бергенде де шулай, садақаны бердің, яшырын генә. Шулай бит көбейтеп бердің. Енді бір кім білмеді кім бергенін, шулай бит. Әйтик анда мәчеткә ташлап киттең, хәзрәткә дидең дә, ішендә 1 миллион акча, шулай бит инде. Аноним, шулай бит. Аноним, хәзрәт акча, унда кемгә дуга кылырга белми бит, шулай бит инде. Теге кеше хәзрәт җири, акча алганда күрсәтми, кешегә дә әйтми. Бер заман теге кеше әйтә инде, килә дә, слушай, ул акчаны сиңа мин биргәнем бит. Син беләсеңме соң кем белән сөйләшкәнеңне ди үзеңнең. Всё, савап бетте, шулай бит. Акчасы да юк, савабы да юк. Шулай бит, хәзрәт кире кайтармый бит инде хәзер. Синең савабың юк дип. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә дә менә шушы ниятең бозылуга карап, гамәлең бозылырга мөмкин. Гамәл үзе бер караганда шул ук кала ул. Күпер тизеп куйдың, тора ул күпер. Ул ишелми, синең ниятең бозылганга карап. Әмма инде аның савабы булмаячак. Менә күп кеше моны аңламый. Мәчетләр төзиләр, мәдрәсәләр төзиләр. Шулай бит. Авызлар ачтыра кешеләр. Әмма ниятең дөрес булмаса, ул эшләрнең файдасы булмый. Кыямәт көнендә китерергә мөмкин кешеләрне. Көтү. Әйтерләр, менә бу кеше миллион кешене ашатты диярләр. Монда инде бөтен кеше уйлап тора, хәзер бу кеше всё җәннәткә керә дип. Нияте дөрес түгел. Гамәле юк. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, ниятнең гомере озынрак гамәлгә караганда. Һәм өченче аңлатмасы, ниятнең урыны йөрәктә дидек. Һәм шуңа күрә дә ул Аллаһы Тәгаләгә якынрак гамәлгә караганда. Шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең менә шушы сүзе, мөмин кешенең нияте гамәленә караганда яхшырак дигән сүзе ич аңлатмасы бар галимнәрнең. Кайсын алсаң да дөрес, өчесен алсаң, шулай ук атасың аны. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, күңелләребездә ниятләребез инде дөрес булып, Аллаһ ризалыгы өчен булырга насыйп итсен. Ниятләребезне дөресләсәк, безнең әз генә эшләгән эшебезнең дә нәтиҗәсе зур булачак. Күрә башлаячакбыз шушы үзебезнең эшләгән эшләребезнең нәтиҗәсен. Инде иншаллаһ рус теленә күчеп алайык. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о намерении. Конечно, все мы знаем, что правильное намерение – это залог успеха, залог правильности твоих дел. Перед Аллахом любое дело, оно оценивается только по намерениям. Если намерение неправильное, то и дело неправильное. Это то, что отличает ахират от этого мира. В этом мире какой-нибудь богатый человек, когда нанимает рабочего, его не беспокоит твое намерение. Он говорит тебе: выкопай яму. Да? Ты выкопал яму, там, 5 на 5, все как полагается. Он же не приходит и не говорит: ты с каким намерением эту яму выкопал? Ты что, о чем ты думал? Ты думал, чтобы я там утонул, да? Чтобы я туда упал? Или думал, чтобы я там бассейн сделал, наслаждался? О чем ты думал? Он так будет спрашивать? Нет, он посмотрит рулеткой, все правильно, глубина и так далее, вот тебе деньги, иди, ты свободен. А перед Аллахом не так. Иногда мусульмане об этом забывают. Делают дела, но вот за намерением не следят. Иногда шайтан, не иногда, а всегда, начинает путать сначала намерение. И вроде внешне твои дела идеальные, но вот намерение у тебя уже неправильное. Шайтан приходит к тебе еще в начале какого-нибудь дела и говорит: делай это, ты получишь не только награду от Аллаха, а благодарность людей, уважение, славу и так далее. И у человека появляется желание сделать что-либо именно с этой целью. Иногда наоборот, ты прогоняешь шайтана, ты говоришь: уходи, я делаю только ради Аллаха. Ты начинаешь делать ради Аллаха, а потом шайтан опять приходит. Но ты же все равно получаешь уважение, достоинство и славу и так далее. Говоришь: ну да, правильно. И все. Уже смешивается намерение. Иногда намерение было вначале хорошее, а потом может поменяться к концу. Поэтому мы должны следить за намерением, что в начале, что в конце.
изначально иметь правильное, хорошее намерение и желательно еще не испортить его к концу дела. Вот это очень важный момент, дорогие друзья. Очень важный момент. Потому что без намерений наши дела не принимаются. Как мы уже сказали, да, что Аллах Тааля принимает только дела по намерению. Вот есть хадисы имама Ан-Навави, 40 хадисов. Первый хадис там про намерение. Потому что если намерение неправильное, дальше читай, не читай хадисы, аяты, учи, не учи, уже смысла не будет. Пророк ﷺ рассказывает, в судный день, говорит, приведут одного человека. И у него будет очень много хороших дел. Как гора. Как большая, огромная гора. И голос глашатай скажет: у кого к этому человеку были претензии, приходите и забирайте. То есть, если он в жизни кого-то человека обидел, ограбил, отнял, не додал и так далее, приходите и забирайте у него. И придут люди и начнут забирать свои долги. То, что этот человек должен был. И у этого человека, у которого были горы и горы хороших дел, у него ничего не останется. И этот человек, вот здесь такое слово есть, да? Сейчас вы знаете. Фаяб калябду хайран. Хайран калар бу кишиде. Хайран — это арабское слово. Мы же используем в татарском языке. Хайран калдады визме. Это арабское слово. Вот в хадисе встречается. И этот человек останется удивленным. Он пришел с таким большим количеством хороших дел, и у него ничего не осталось. И что? Он стоит растерянный. Растерянный. И тогда Аллах Тааля ему скажет: у меня есть клад, о котором даже не знают ангелы. То есть ангелы скажут: забирайте у него хорошие дела. И все хорошие дела заберут. То есть ангелы видят его дела, и они стоят же, когда идет расчет, суд, ангелы следят, чтобы человек пришел, забрал какие-то хорошие дела у этого человека, ну, сопоставимо, да? Ни больше, ни меньше. Ангелы за этим следят. И вот у этого человека все забрали. И Аллах Тааля говорит: есть такое у тебя, что даже ангелы не увидели. Они не видят твоих вот этих хороших дел, и ангелы не могут забирать уже. Все. И человек скажет: о Аллах, что это? Что есть у меня, о котором даже не знают ангелы? И Аллах Тааля скажет: ты намеревался делать хорошие дела, говорит, и я записывал тебе за это 70 наград. Вот это твои дела. Понимаете? В судный день могут забрать наши дела. Но вот наши хорошие, правильные намерения, чистую душу, уже никто не заберет. Потому что это никто не увидит, кроме Аллаха Субханаху ва Тааля. Кроме Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот в судный день насколько важно будет иметь правильные, чистые намерения. Иногда же бывает, например, человек, совсем плохой. Но люди его любят и говорят: ана кумуля чиста. У него сердце чистое. Но люди все равно его любят. Это из-за его намерения. Вот этого. И Аллах Тааля тоже будет его также потом вознаграждать по его намерению. В судный день приведут человека и дадут ему книгу деяний. Гамаль дафтары. Он откроет его и начнет читать вот так. И скажет: это не моя книга. Почему? Там будет записан хадж, умра, джихад, садака, закат. Там будут записаны такие вещи. И этот человек скажет: о Аллах, я всего этого не совершал, поэтому это не моя книга. Вы ошиблись. Человек сам вот так скажет. Но это, конечно, нонсенс, когда человек, например, видит что-то хорошее и говорит, он обычно говорит: да, это мое, да? Но в этом случае человек скажет, он сам будет удивлен. Я, говорит, этого не делал, это не моя книга, это неправильно. Аллах Тааля ему скажет: читай, ибо это твоя тетрадь. Читай, мы не ошибаемся, это твоя тетрадь, это твоя книга. Почему?
Потому что, говорит, ты при жизни говорил, если бы у меня было богатство, я бы совершил хадж. Если бы у меня было богатство, я бы совершил гумру. Я бы давал садака. Ты, говорит, говорил так, поэтому тебе это все записано. Тебе все это записано, хотя он этого не делал. Понимаете, какая награда? Он просто ният делал. Он правильный, хороший ният делал, и ему записывались эти хорошие дела, как будто он это уже сделал. Вот в чем награда, в чем секрет. Бедные люди, которых ничего нет, они, может быть, даже больше хаджа сделали, чем богатый, который каждый год ездит в хадж. С каким намерением он ездит? Неизвестно. А бедный, когда делает ният, со слезами на глазах и говорит: «О Аллах, если бы в этом году у меня было деньги, я бы поехал». Не поехал. Каждый год он говорит всю свою жизнь. Считай, каждый год он едет в хадж. Понимаете? Но, дорогие друзья, здесь есть один нюанс. Обмануть мы не можем. Сейчас все... Я знаю, о чем вы подумали сейчас. Да? Сейчас придем домой. О Аллах, если бы у меня были деньги, я бы дал садака. Все, садака идет. Да? Садака идет. Хотя ты ничего не делал. Ученые сказали, искренность вот этих намерений доказывается малыми вещами. Например, если ты хочешь поехать в хадж, и ты искренне говоришь: «О Аллах, если бы у меня были деньги, я бы поехал в хадж», да? Ты искренне, если это говоришь, то ты хаджию, кто едет в хадж, помогаешь ему поехать в хадж. Даешь ему 1000 рублей и говоришь: «Все, что я могу дать тебе, брат, вот ты едешь в хадж, я знаю, там деньги нужны, вот тебе 1000 рублей, я сам не могу поехать, вот тебе 1000 рублей». И Аллах Тааля эти 1000 рублей превращает ему в хадж. Но если у него есть 100 000, на хадж не хватает, он говорит: «Вот если бы было 200, я бы поехал». И деньги в карман. Нет, это уже не пойдет так. Это так уже не пойдет. То есть надо вот этим малым поделиться. И вот тогда Аллах Тааля дает из этого малого большое. Люди строят мечеть. Ты же мечеть построить не можешь, но ты приходишь и говоришь: «Вот хотя бы на один кирпич возьмите 25 рублей». Сколько он сейчас стоит, кирпич? 30 рублей. Ну, дороже хлеба, по-моему, сейчас стоит, да? Дешевле из хлеба построить дом, чем из земли. Ты ему говоришь: «Вот, возьмите там 35 рублей за кирпич. Больше нет, к сожалению. А тебе саваб, как за мечеть». Вот интересно, вот где савабы. Но когда ты малым своим готов поделиться, это уже показывает искренность. Или, например, человек говорит: «Если бы я смог выучить весь Коран, стать Коран-хафизом, я бы все время читал Коран». Как твое намерение проверить? Вот те суры, которые ты знаешь, ты должен их читать постоянно. В намазе там и так далее. Постоянно читай эти суры. И тогда Аллах Тааля запишет тебе саваб Коран-хафиза. Да, может, ты не можешь выучить. Ну, потому что у разного людей разный уровень интеллекта. Во-первых. Во-вторых, не может ходить на уроки. Например, там, где он живет, нет ни одного преподавателя. Ну и в-третьих, у него нет денег на учебу. Он вынужден, например, там работать, кого-то обеспечивать там и так далее. Но то, что он знает, он постоянно читает. Однажды Аллах Тааля спросил у Муса, алейхиссалям. Он говорит: «О Муса, что ты делал ради меня?» Муса, алейхиссалям, сказал: «Читал намаз, держал уразу, давал садака и так далее, и так далее». Аллах Тааля ему скажет: «О Муса, ты намаз читал, а намаз – это доказательство в твою пользу, что ты верующий. То есть это не ради меня, ты для себя читал намаз. Ты уразу держал, а ураза – это щит, это защита от гнева Аллаха, от врагов, да, видимых, невидимых. Это, говорит, тебе польза. Ты давал садака, а садака – это тень, которая закрывает тебя от ада. То есть это твоя польза. Зикр – это свет, это нур, который освещает тебя. Это твоя польза. Что ты делал ради меня, говорит. Представляете?
в шоке я после того, мы вообще ничего не делаем, получается. Ради Аллаха у нас вообще ничего нет, получается. И тогда Муса, алейхиссалям, сказал: «О Аллах, научи меня тогда. Как я могу делать что-то ради тебя? Научи меня». И тогда Аллах Тааля сказал: «О Муса, приобрел ли ты ради меня друга или врага? Вот это будет считаться искренностью ради меня». Говорит. Вот ты дружил с человеком, ради меня ты дружил? Или ради кого-то еще? Есть такой рассказ, где сказано, что если человек увидит в ком-то что-то плохое и возненавидит его за это плохое, то есть он делает что-то плохое, имеется в виду против религии, грешит, например, да? И ты возненавидел этого человека за это плохое, то Аллах Тааля будет считать тебя, как будто ты ненавидишь грех ад. Хотя тот человек может попасть в рай. Понимаете? То есть ты не судишь обо всем человеке, ты не можешь судить, ты не знаешь. Может, этот человек очень хороший, но заслуживает рая. Но вот где-то он что-то оступился, и ты его за это увидел и возненавидел. То есть ты не любишь этого человека ради Аллаха, получается. Ты не пытаешься там его обелить, вот эти вот все его хорошие качества, точнее плохие качества закрыть. Ты насколько искренний, что ты его ненавидишь из-за этого. Вот у вас есть друзья. Может быть прокурор, может быть милиционер из ваших друзей есть, да? Врач, может быть, есть. Адвокат какой-нибудь, да? Налоговик. Этот человек и курит, и пьет, и с женщинами гуляет, но вы с ним дружите. Но вы с ним дружите. Почему? Нужный человек. Правильно? Нужный человек. Вот, значит, нет у тебя дел ради Аллаха. Если бы у тебя были дела ради Аллаха, ты бы сказал: слушай, я понимаю, что ты там прокурор, но ты зина делаешь, куришь, пьешь, взятку берешь, я с тобой общаться не буду. Ты плохой человек. Значит, ты обрел врага ради Аллаха. Или потерял друга ради Аллаха. Или наоборот, едешь куда-то за 1000 километров к какому-то пастуху. Сидишь с ним, чай пьешь, разговариваешь. Никакой пользы от него нет. Абсолютно. Он даже из своего стада шерсть даже не приносит, не то что мясо, не то что молоко. Честный. Но ты любишь его за эту честность, за то, что он благородный, за то, что он религиозный, и ты едешь из-за этого к нему за 1000 километров. Ты приобрел друга ради Аллаха. Другой пользы у тебя нет от этого человека. Вот это значит, у тебя искренние намерения. Теперь посмотрите сами. Вокруг вас сколько друзей ради Аллаха и сколько врагов ради Аллаха. Вы поймете, что друзья у нас ради выгоды мирской, а враги, потому что они тебя не любят, только поэтому враги. Не потому что они что-то плохое сделали, а потому что лично тебе они не полезны, поэтому они враги. Вот и все. Вот поэтому ради Аллаха правильный ният, он выражается в этом. Ну и напоследок всем известный хадис, где Пророк ﷺ сказал: «Инна Аллаха Тааля ля янзуру иля суарикум». Аллах Тааля не смотрит на ваши внешний облик на ваш. «Валя иля амваликум» не смотрит на ваше имущество. «Валя иля ахваликум» на ваше положение. «Ва иннама янзуру иля а'маликум ва иля кулюбикум». Аллах Тааля смотрит на ваши дела и на ваши сердца. Намерение на ваше смотрит, на ният и на эти дела по намерению. Вот критерий перед Аллахом. Не одежда, не дети, не положение, а наши намерения и наши благие дела. Вот ради этого, дорогие друзья, мы должны и обретать друзей. И из-за этого мы можем потерять кого-то, враждовать с кем-то только ради Аллаха. И ничто иначе. Вот это будет, иншаллах, правильным намерением, очищением намерения или нияты. Если кто-то спросит, а как же ният правильно держать, очищать,
Вот только так. Ради Аллаха люби, ради Аллаха ненавидь. И тогда ният поддерживается в правильном направлении. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.